Сәлам дуслар, Татмустова каналында Татар эстрадасының бар яңалыкларын туплаган шоу-біз тапшыруы. Мин Фәннур Фатихов сезгә әлеге кайнар яңалыкларны җиткерергә әзермен. Димәк, башлыйбыз. Узган ялларда Корбан бәйрәме булып узды. Шул уңайдан артистларыбыз Инстаграмда пешергән ризыклары мотор итеп киенгән фотоларын куйдылар. Шул исәптән Татарстанның төрле төбәк шәһәрләрендә концертлар булды. Концертлардан иң күңелле мизгелләрне тәкъдим итәбез. Ya almışsın diptibe hazır yürü. Җырчыларыбыз бәйрәм ялларында концерт куеп йөргән арада Рифат белән Филүс гомумән башка нәрсә белән шөгыльләнде. Моның турыда Айдар Тимербаев үзенең Instagram аккаунтында әйтте. Рифат Зарипов белән Филүс Кахиров бер-берсе белән атта ярыша. Видеоны эксклюзив рәвештә сезгә дә күрсәтеп үтәбез. Dostlar, ben evimde at çavuşuna kildim. Tizden kilip ciddeler olabiliyorsa, tavuşları işle, tavuşları işle, tavuşları işle dostlar. Filüs bilen Rifat Saymak kayısı birinci bulur, kayısı birinci bulur. Kayısı, ooo! Rifat uzamaz. Eyde de Filüs, önüm eyde, eyde. Filüsten bir kirak parmağı. Tiz bu. Boşuna şart değil. Filüsten bir kirak adım artta. Tim. Шоу-бизнеста дуслар булмый дип сөйләсәләр дә, без моны кире кагып чираттагы яңалыкка күчәбез. Илсия Бәдретдинова белән Ландыш Нигъмәтҗанова мотор итеп чәй эчеп утыралар. Моңа өстәп әле алар шикәрне тешләп, кытырдатып үзләренең тешләрен дә тикшерә. Кечкенә чакта икмәк өстенә каймак ягып, шикәр сибеп чәй ичүдән дә тәмлерәк нәрсә юк иде дип искә алалар җырчы кызларыбыз. Узган атнаның иң яхшы яңалыкларының берсе All TMTV Production'ның җитәкчесе клипмейкер Лилия Кадырованың тормышында зур сөенеч. Лилия без икенче тапкыр әни булды. Кызчыкка Мәликә исеме кушарга уйлап торабыз диде ул. Ике кыз әнисенең эмоцияләрен сезгә дә җиткерәбез. Игілік жыры актив ижад етіп ішләп ұсса да, қызым бек ашығып келмеді дүнияға 41 атнасын тұтырып, шоға көрі аны күту менің үшін генә түгел, бүтін ғаилә үшін, бүтін туған-тумаша үшін күт сайын диярлік yok mu әлі деген смс-лардан башлады едікін. Мына нихаят күн келіп жетті. Бүгін бізге ішкен, бүгін біздің радиомнан бала табу йортынан иге шығаралар. Хәзер тизден туганнар һәм әтисе киләчәк Азали белән. Әтисе инде кызы безне күрде Мәликәне. Хәзер иң зур очрашу инде Азали белән Мәликә арасында булачак, чөнки Азали Мәликәне бик көтте. Шундый изге көндә аваз салды. Бу сүзләр Хәния Фәрхинең оныгы турында. Легендар җырчыбызның кызы Алсу тәүге тапкыр әни булды. Нарасыегыз исән-сау, бәхетле бала булып үссен дигән теләкләрдә калабыз. Кыз 2 кило 975 грамм һәм 52 сантиметр булып туган. Аңа Раина дип исем биргәннәр. Бүгенгә шоу-біз тәмам. Татар эстрадасының кайнар яңалыкларын сезгә мин, Фәннур Фатихов җиткердем. Һәр көнне сезнең шоу-біз карарга чакырабыз. Шоу-біз, без йолдызлар турында барысын да беләбез.